Аның турында сүз әйтү бер караганда бик җиңел кебек. Күп фикерләр инде әйтелгән, хәтта калыплашкан дияргә мөмкин. Шуларны кабатлыйсы гына. Ә менә бихисап язмалар, бәяләр арасында үзеңә генә хас ниндидер яңа фикер әйтү шактый катлаулы. Мөмкин дә түгелдер. Чөнки кем генә бәя бирмәгәндә аңа нинди генә зур шәхесләр аның турында язмаган. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сүзебез Татар әдәбиятында иң яшь Тукай премиясе лауреаты һәм иң өлкән йөзүче Татарстанның халык шагыйре Рауль Файзуллин турында. Исәнмесез, Рауль абый. Рауль абый, менә бүгенге әңгәмә безнең гадәти генә булмаячак. Ул сезнең әле яңа гына чыккан Мәңгелек мизгел китабы белән үрелеп барачак. Бу китаптагы шигырьләрегез яңгыраячак. Чөнки әлеге китап ниндидер тормыш этабына бер нәтиҗә кебек тә ул. Мәңгелек мизгел дисез. Мизгел мәңгелек була аламы? Гомумән бу нәрсәгә ишарә? Рәхмәт. Минем китабымда шулай игътибарлы булганыгыз өчен. Әлбәттә, мен нәтиҗәләр китабы исә дип әйтмәс идем, чөнки монда чагыштырмача кыска шигырьләр тупланган. Ул шулай кырылган, бер биттә әйтик, бер биткә сыйышлы 4 юллыкларында, 8 юллыклар һәм аның русча вариантлар, русча тәрҗемәләре. Инде мәңгелек мизгелгә килгәндә, бит уйлап карасаң, адам баласының аның гомере бер мизгел. Югарыдан киңләп уйлап карагандай. Кеше үзенең яшәвендә ул мизгелгә генә риза түгел, аның мәңгелеккә омтылышы бар бит. Нәрсәдер мизгелдә генә каласы килми, мәңгелектән инде үзеннән бер яшәгәнлегенә бер ис калдыра тели. Бу бик табигый әйбер. Шуңа күрә адам баласы шушы мизгелдә дә мәңгелек турында уйларга тиеш дип уйлыйм. Әгәр дә мизгелдә яшәп дисә, аның стимулы, аның яшәешкә дәрте булмас иде. Гомумән мизгел ул күпме ул менә мизгел? 1 секундмы ул, 10 минутмы? Ничек бәйләнә? Бәлки 100 елдыр. Ул тарихи яктан караганда ул адам гомер теге әйтәләр бит инде өлкәннәр. Бер эштә керәсең, икенче эштә чыгып китәсең диләр. Яшәү бер төш кенә диләр. Шунда кыска бит инде гомер адам баласы. Ул беренче туудан ук инде үзенең соңгы чигенә адымнарын ясый. Шуңа бара. Шуңа бара ул. Һәммәбез шунда барабыз без. Ләкин бит һәрбер кеше дә аны тыймый. Димәк, сездә менә бу аңлау бар. Мин кешеләр өчен җавап бирә алмыйм. Тиялармы юкмы? Ләкин мин тыям шикелле. Чөнки ул аны күзәнәкләр тыя менә. Бит аны табигатьтә табигать шулай яратылган. Аның 4 фасылы язы, җәе, көзе, кышы. Ул бүтән рәвештә кеше язмышында да, кеше гомерендә дә чагыла бит. Бар яшьлек, бар балачак, сабый чак, бар үсмер чак, бар җегет чак, бар инде ир җегет чагы. Инде улгаю, картаю дигән сүздән дә курыкмаска кирәк. Шуның шикелле, мәсәлән, мин үзем гомеремнең инде кара көз дип әйтәсе килми, көзнең шактый инде сентябрьгә түгел һәрхәлдә. Көз шулай. Ә менә бу мизгел, мәңгелек, вакыт, менә сезнең шигърияттә һәр вакыт шундый уйланулар бар. Шушы төшенчәләрне аңларга тырышу бар. Алар төрле сыйфатта килеп чыгалар. Хәтта сез бер әңгәмәгездә мин беренче шигырьләремдә үк вакыт белән көрәш башладым дигән идегез. Ул вакытны тию начар түгелдер дип уйлыйм мин. Чөнки ул ниндер нәрсәдер шушы мизгелме, ул сәгатьме, көнме, сез үзе әйткәнчә, еллармы, нәрсәдер эшләп калырга, ашырга тиеш. Әгәр дә инде синең кылган гамәлең кешеләр өчен дә файдага булса, игелекле булса, инде ул мизгелләрне файдалы итеп уздырырга тырышу бик табигый нәрсә дип уйлыйм мин. Мин бер шигырь бар, шулай бер бөтенләй китереп, яулар, көрәшләр күп. Вакыт яу, иң яманы.
жеңүчеләр сирәк аны. Әгәр дә жеңәсең икән, вакыт үзе жеңүченең исемен алып кала. Ягъни вакытка тамга салына. Әйтәбез бит аны. Тукайда ачыр дибез. Хәле такташлар мен шигар буенча киләм инде. Һәм сыграк бу шагыйрьләре, яисә Кулгалиләр заманы. Демәк, алар шушы вакытка үзләреннән мөхөр суып калдырганнар. Демәк, аларның мизгеле, сез әйткәнчә, мизгел күпмедер мәңгелеккә тоташа бит күпмедер дәрәҗәдә. Мәңгелек шиксез төшенчә әлбәттә. Ләкин күпмедер чагыштырмача ул мәңгелеккә омтылыштың алар инде калдырганнар. Җегет булганнар. Мәңгелекне мизгелне алар тизгенне алып, мәңгелеккә таштыра алганнар дип әйтергә дә яртырадыр бәлки. Җир чәчәкле, җилләр талгын, күкләр аяз. Кемнәргәдер дөнья иртә яз. Теләсәң нишлә, көл, йыла язга карап, вакытка барыдыр. Ул битараф. Вакыт битараф дисез сез бу шигырегездә. Алдагы яңгырайчак шигырьдә вакыт Алла дип раслыйсыз. Менә Файзуллин иҗатында гомумән вакытка нинди генә сыйфатлар бирелми. Рәхимсез дә ул вакыт, шул ук вакытта өмет чыганагы да ул вакыт. Бүгенге Равил Файзуллин өчен вакыт нәрсә ул? Нинди мөнәсәбәттә сез бу төшенчә белән? Һәм шул вакыт белән көрәшәбез инде, ниде. Ул да сездә дә шулай бит, мәсәлән. Хатын кызның картаясы килмәй. Яшәргә ул вакыт белән көрәшүнең бер сулы, бер формасы. Әйтик, ул чыннан да яшь чакта ук язылган, яшьрәк чакта язылган шигырьдә минем вакыт җил ул дигән. Ул җилнендә җил бит исеп тора. Халыкта шунысы бар. Искән җил, үткән гомер, калган хәтер. Шуның кебек Менә мин җилне, вакытны җил исү, җилдә күрәм менә вакытны. Аны суга карап, су агышында да әйтергә мөмкин. Вакыт ага бит. Шул кебек безнең гомерләр дә, гомердә үзе. Бер шигырегездә шундый юллар бар. Юрадылар. Бу яшь, кайнар, ерак һәм озак бара алмас. Әлбәттә, инде бер караганда юраулар чынга ашмады. Ләкин икенче караганда ераклык һәм вакыт озынлыгы ул бит чагыштырмача төшенчә. Менә сез үзегез әлеге тормыш чакрымнарын ничек бәялисез? Нигә мин бәяләргә тиеш? Аны ул чакрымнарны бүтәннәр бәяләргә тиеш. Ләкин шулай да бу очракта, менә сезнең белән без күзгә күз сөйләшәбез икән, миңа сезнең фикер кызыклы булыр иде. Монсы бит аның читтән ул карау бер төрле, үзегезгә ничек күренә? Дөрес үтелгәнме бу юл? Чакрымнар гомумән тайпылмаганмы юлдан, тайпылышлар булмаганмы? Адәм баласы әгәр дә ул туп-туры гына бара тора булса, адәм баласы булмас ул. Нинди фәрештәме ул бу җирдә дә йөрмәс иде гәр үзенә ялгышсызлар яшәсә. Без битенебез ялгышлар, адәм баласына ялгышлар хас. Хилаф түгел ул берләр. Миндә дә алар җитәрлек. Ләкин шуны бәядәген дигәндән, вакыт үткәч соңрак булса да, аның үзеңчә бәялисең инде. Бу гамәлем, бу эшем минем шул мин теләгәнчә барып чыктым әле. Юкмы? Менә шунда инде, җә барып чыкты, булдырдым дисәң, тик булдырабыз дигән шикеллеме? Җә бераз үкенештә булырга мөмкин. Менә тормышка ашкан һәм ашмаганнарны нинди үлчәм белән үлчисез сез? Biz ölçüşe cevap verdiğinde nindi ölçen bile, kişilerinin münasebeti bile ölçenle tırgandır oluyor. Ләкин кешеләр кайбер бит вакыйгаларны гомумән кеше күзеннән читтә дә булырга мөмкин. Сез үзегез генә беләсез, менә моны тормышка аштымы ул, әллә ашмадымы? Әйе, дөрес әйтәсез. Бөтен кеше адәм баласының бик күп сер дигән тикмәгенә чыкмаган бит, аны төшенчә, аны сүзе. Кешенең әгәр дә кеше турында бөтенсен белсәләр, бөтен ул шактый ул кешегә уңайсырак булыр, бөтен нәрсәне. Кеше адәм баласында бит инде адәмлек бар, бөтен нәрсә бар бит инде, бөтен. Аның яхшырак ягын күрсәтәсең бит кешегә. Ул бит кеше алдына чыктыган киемне дә хәтта. Димәк, гамәлеңдә яхшырак эшләргә тырышасың. Шунысы гаҗәп менә. Дөньяда сугышлар, бер-берне хәзерге яманлыклар, явызлыклар
эшләгән кешеләр бик күп бит менә. Аларны мин шуның арасында бик ул анти яшәү дип исәплим мин. Дөрес түгел. Яшәү кыйбат. Әйтмә ыфтанып син, ни кылсаң да барыбер үләргә. Бийек очраклык, туу үзе бәхет. Юкка димсең, кирәк аның хакын бөтен гомрең буе түләргә. Хәтта үлемең белән. Жизнь драгоценна. Не слишком горюй о том, что однажды исчезнуть придется. Сам случай рождения твоего — редчайшее чудо, редчайшее счастье. Разве за это не надо платить всю свою жизнь по высокому счету, чтобы в конце рассчитаться сполна последним дыханием? Рауил абый, сезнең башлангыч иҗатыгызга тәнкыйтьчеләр бик үк рәхимле булмый дип әйтергә мөмкин. Нәкъ аларның тәнкыйтен укыганда ниндидер чәчләр үрә тора диергә дә мөмкин. Чәчләр хәтле хәзер үрә тора алмый инде. Ләкин менә аларны укыгач, бер яшь кеше ничектер бөтен кул язмаларын ягып, тормышның төбенә төшеп, бөтенләй иҗат белән бәйләнешләрен үзәргә дә мөмкин иде. Ләкин сез менә бу аңлаешлы һәм аңлаешсыз шигырьләр турында Ибраһим Нуруллинның үзе белән яхшы мәгънәдә аяк терәп бәхәсләшәсез. Димәк, сездә менә бу үз-үзеңә ышаныч, иҗатыгызга ышаныч һәр вакытта да булган дигән сүз. Сүзегезнең ахырыннан башлыйк. Чөнки әгәр дә үзеңә ышаныч булмаса, сен кешеләрне нәрсәгәдер ничек ышандыра аласың? Әлбәттә булырга тиеш. Кешенең нинди дөньяда нинди эшләмәгә карамастан, нинди профессия булмасын, нинди һөнәр иясе булмасын, үзенә ышанып, газда гына ул яхшы нәрсә эшли ала. Ул уйлап табышымы, ул балта остасымы әйтик, ул бүтән кешеме иҗат кешесенә ул бигрәк тә. Чөнки иҗат кешесе, минемчә, гавам халыктан әзрәк кенә ул алдан ияртеп барырга тиеш. Мәҗлүфрин бар икән, бер адым алга атлыйм да, халкыма борылып карыйм ди ул. Кая баскан ие. Күз саламын халкыма. Күз саламын халкыма ие. Артыма бәйләнеп карап артыма ие. Шуның кебек монда ышанычсыз булмый. Ләкин ул вакытта бит әле сез яшь. Менә бу ышану ул вакытта каян килә ул? Ул бит ышаныч өчен җирлек һәм нигез булырга Нинди тиеш. битмәс ышаныч бу дип. Нәкъ шул. Нинди битмәс ышаныч бу. Аны хәзер мин ятан китермим. Ул мен ашыл шигырь. Ул шул вакытта язылган да ышанычсыз булмый. Инде тәнкыйтьчеләр турында әйткәндә, ул аларның миңа файдасы да бик күп диде. Чөнки әгәр дә шул вакытта баштан сипап кына фәлән, әйбәт дип кенә торсалар, ул чыныктырмас иде һәм миндә нинди бер төрле иҗатта ярсу, үзен расларга тырышу ким булыр иде. Һәм икенче яктан алар күпмедер халык бит нәрсә өчен тәнкыйтьләр икән дип әзрәк кызыксына башлый. Ул әзрәк минем иҗатка халыкның бераз юнәлтте дә, игътибарын юнәлтте. Хәзер әсәгенде бераз популярлаштырды дип әйтергә була. Ләкин аяк карарга кирәк. Популярлык мәсьәләсенә дә, бөтенесенә дә ышаныч булырга тиеш. Нинди бетмәс ышаныч инде ул бер юк дисәм, үзәнемдә тау була ул, һәм яр сала, без исән ди. Кеше өчен, шәхес өчен үз-үзеңә ышаныч бу әлбәттә ниндидер дәрәҗәдә. Ул бөтенләй үз-үзеңә генә ышанып, кукрайып йөрү түгел, башка мәгънәдә. Кеше, мәсәлән, кеше инде ул нык булырга тиеш. Әгәр дә әйтик ул гаилә кора икән, әгәр дә аның җәмәгате, хатыны, әйтик, балалары аңа ышанмый икән, ул нәрсә була инде? Ышаныч, рухи ныклык. Әлбәттә. Рухи ныклык. Әлбәттә. Мин үзем шуларны булуын теләр идем инде. Әгәр дә булган булса бик әйбәт, тагында ул тормышта бик кирәк нәрсә, ныклык, ышаныч үзеңә. Ахры чиктә бит кеше, без йөрибез адәм арасында, җәмгыятьтә, төркем арасында, мәйданда әйтик, халык шыгырым, кеше япа-ялгыз барырга мөмкин.
Өзүңгүнө өзү киши ижатта бигерәк тә. Шуңа күрә үзең белән калганда шансыз булмый. Иделгә таянма, иргә шамма, иделгә таянма дигән шикелле, гел кешегә генә таярып булмый. Әгәр дә үзең дә кылмаса. Андый шигырьдә бар минем, үзеңә таян дигән бер шигырь. Тик бер кылда сызылып үткән кебек, үтәр уйнап, үтәр бу язда. Әгәр җаның бәхет тойган булса, шатлык моңа калыр беразга. Подобно смычку по струнам скользящему, она звучит неминуемо, наша весна. Но если ты счастлив со мною по-настоящему, простим ей, что так торопливо уходит она. Кайчандыр көрәшчеләр кирәк дип сүрән салган Рауль Файзуллинда көрәш рухы бүген бармы ул? Булса ни дәрәҗәдә? Көрәшнең мәгънәсе булыр атыш бит. Җил тегермәннәр белән көрәш булмый. Сугышып. Көрәш җирдә аны көрәш дип атыйсыңмы? Җирдә яхшылык бар, яманлык бар. Алар да көрәшә бит. Кешеләр аша бу чиракта. Күпме фаҗига бар дөньяда. Күпме хәвеф бар. Кайчакта белесең дә менә кеше хәзер бу җир шарында җирнең хәзер теге аның һава хәлендә бит үзгәреп тора. Катаклизмнар, төрле аномаль күренешләр, алар бит адәм баласының күп чиракта начар гамәлләреннән килә. Көрәшче ул кеше һәр вакыт инде йоклап тормый, ул йокларга тиеш түгел, ул хәрәкәттә һәм көрәш дип атарга маны. Юкса аның яшәү өчен көрәш бит инде ул. Һәр көн. Һәр көн яна. Иртә таңнан уянгач, әле белеп булмый. Нәрсәләр көтә сине? Белеп бетереп булмый. Бәлки финал көтә торгандыр, бәлки зур шатлыклар көтә торгандыр, бәлки сынаулар көтә торгандыр. Моңа кеше әзер булырга тиеш бит. Көрәш дигәннән кемдер синең бүгенгеңне мактый, ә мин синең горур яшьлек яклы. Рәдиф Гаташның бу шигырендә әлбәттә яшьлекне 60нчы еллар башында бергә башлаган иҗатны сагыну да бардыр. Ләкин уйлап карасаң, чыннан да бит менә яшь чакта кеше кыюрак та, үзенчәлеклерәк тә, ниндидер менә шушы максималистик адымнары белән кызыклы фикерләр тудырырга да мөмкин. Ни өчен кеше яши менә бу сыйфатларын югалтасың? Ул югалт бит торгандыр, бәлки ул аларның бүтән формага, бүтән сыйфатта күчә торгандыр. Әйтик, мәсәлән, минем хәзер әйтик, мин сиңа йолдызлар, күктән йолдызлар чүпләп бирәм, алдыңа салам дип, кулыңа үстебегә салам дип әйтә алмыйм инде. Миңа ул яшьлеккә хас. Яисә теге яшем белән синең исемеңне язап күккә. Яисә анда җир астыннан диңгезләргә чөп мин сиңа җалып бирәм, алып үчеңә салам дип. Ул яшьлеккә хас әйбер. Бу максималистик бетәсме? Ләкин монда сез менә мәхәббәткә кагылышлы, ә менә башка Ничек мәхәббәткә кагылышлы? Бу мәни дә бит табигый бер. Мәсәлән, әйтик, кайчандыр мәйдан тоткан батыр, әйтик инде. Ул гел мәйдан тотып батыр булып тора алмый. Ул да лыгая, ул да инде кырыга китеп яшь көрәшчеләрне, яшь яңа көрәшчеләрне, таза яшьләрне күзәтә. Бу тормышның диалектикасы. Бер дә гаҗәпләнә кирәк. Ләкин өлкән булып та яшь булып калаларга мөмкин бит аны. Әйтик, бу дөнья әдәбияты мисалларыннан да, әйтик, шул Гётлер заманы дип әйтик инде. Бездә дә әйтик, Хәсән ага кебек кешеләр иде, Алла гашта күпмедер. Күңел картаймый бит инде. Һәммә кешенең ул шигырь язамы, язмыймы, ул ансы уртак сыйфат бит һәммәбезгә. Бу табигый бер җиңел бер яшьлекне үзенең бер кызыды, үзенең әлбәттә яшьлек сагындыра сүздә юк. Ләкин уллыкты яшьлек теге дәрт бар, дәрман юк диләр бишәле. Дәрман бар, дәрт юк диләр. Шуның шикелле әлбәттә яшьлекнең үзенең зурлыгы, бөеклеге,
Hem yumuşak yaklar da var beşliknin. Doğamallık aytegi uylap terme. Уллыкның үзенең ул инде акыл туплаган булай. Ләкин аның инде дәрте кимергән киминде табигый. Сәясәттән ераклашкан сайын табигатькә ныграк елышам. Тәгәрәде кызыл кыргый алма, елан шул беткән юлаша. Душа от праздной жизни отвратилась, чтобы уйти в природу навсегда. Вон яблоко лесное покатилось по колее змеиного следа. Сәясәттән ераклашкан сайын табигатькә ныграк сыйына. Туры мәгънәдә алсак та, чыннан да Рауль Файзуллинның Аккош күленнән, бакчасыннан башка күз ала булмый кебек. Ләкин менә бу сыйыну ни өчен тулы дәрәҗәдә булмады? Мәсәлән, ни өчен сез сәясәттән, ягъни дәүләт эшеннән бөтенләй китеп, ирекле иҗатка багышламадыгыз? Үзегезнең менә бу соңгы елларыгызны дип әйтергә мөмкин. Ümitlerimizden kruza tügülü. Cemiyette yaşayayım demek anın kanunlarına bu yüzden yaşarıya turı kele. Yaşa özü ol sana nişik siyasetke kaçka yılışıra ikendiğin özü kurseteyi tırmış itu. Şuna göre elbette tabiatka kişi bir sabi çakta belki yıl tabiat balası bulayı. Tabiat balası, mana şu etken kataklizmler ettim biter kişi adam balasının özünün kişilikке bulgan hücumun diye aytırga болады. Yamanlıkның көбірек toplanışı, konsentratsiyası. Ул бит табигатьтән ераклашканнан күренә. Сабый баланың табигатьтә үскәндә гынаксы бик булмый да дип әйтергә мөмкиндер. Аннан соң кеше гынаксыз була инде иң соңгы чигенә җиткәндер, финалдарак гынак кыла алмый. Гынак şey almayı. Şuna göre mana aktif yaşayan vakitte tabiatke yılışıp kına durmuş alıp barıp bulmuyor. Minde tege nidagi Sibirdagi aga fenomeli ninde tege nide yazıp çıktılar an bir köp tege taygıdagi hatun kızlar gaylası turunda. Ola yaşap bulmuyor bitigi. Jamiyet özünün her şirinin özünün kanunları bulayı. Ләкин профессиональ иҗат белән генә гомер кичерүчеләр булган бит, һәм алар бүген дә бар. Шулык Марсель Галиевны алыйк. Юк, алай үзләренең гомерләрен профессиональ яшьлек чактан алып, ахырына хәтле профессионал булып булмый. Кем дигән атасагыз да. Бүген вазгыяте шундый. Алай мөмкин түгел, чөнки ул мин үзем, мәсәлән, бездә шундый нәрсә бар. Шагыйрь инде ул нәрсәләр дәрвиш булырга тиешме, яисә инде бер олай булмый. Әнегә дөнья әдәбиятында шул бая әйтеп киттем, Гётләр бар, алар дәүләт эшләре, Тютчевлар бар урыста, һәм башка державы, әллә кая ерак барасы түгел. Әнишәп ниндер дәрвиш сукбай булырга тиеш. Ул безнең нидә ялгыш караш ул. Шактый бер мәгълүм бер даирәдә таралган караш менә шагыйрь икән җәнәсе. Моннан кимәсе юктыгынан ниткәнеме сукбай үзегез әйтә. Мен сукбай шагыйрьләр яклы түгел. Горур һәм кешеләр менә дәрдемәнд. Шагыйрьме? Шагыйрь. Әнигә саны аларны уйламыйбыз. Нигә шагыйрьне жәлләргә тиешләр? Әбит сукбай жәллиләр. Жәлләтәсен икән инде ул кешелекнең зур сифатларына, горурлык сифатларына югалту дигән сүз. Югалткансың дигән сүз. Көч бирсен миңа, мәдәт бир. И Аллам, бөек хуҗам. Ник тыныч түгел бу күгел? Ник тыныч түгел бу җан. Менә бу юллар аеруча күңелгә якын, чөнки һәрбер иҗат кешесенең өчен якын юллардыр. Ә гомумән иҗат кешесенең күңеле, җаны кайчанда булса тынычлана аламы? Сез бер җыр бар бит безнең диңгезнең дә була төрле чагы. Ул аның тып-тын чакларда була, сирәк кенә. Ул давыллый.
Шуңа күрә тыныч була алмый инде күңел. Йөрәгеңә мүк үскән мәллә дип әйтәләр бит әле. Йөрәк янырга тиеш. Шуңа күрә тыныч булсаң, битараф булсаң, җәмгыятькә, вакыйгаларга, янәшә тирәдәге кешеләргә булай булмый торгандыр ул. Шуңа күрә тыныч түгел. Шулай тыныч булмаска да тиеш, тынгысызлык булырга тиеш адам баласында. Һәм иҗатта да. Ләкин менә җан тынычлыгының икенче бер мәгънәсе дә бар. Рауля, мәсәлән, Үлемме? менә сез минем белән юк, үлем дә инде аңлашыла. Менә без әле очрашабыз, сөйләшеп утырабыз. Ләкин сез менә күңелегездән менә бу вакытны мин иҗатка багышлый ала идем. Нишләп утырам инде? Ягъни кунаклар белән очрашканда, ниндидер кунаклар килгәндә менә шундый тынгысызлык турында. Ул сезгә хасмы? Сезнең белән иҗат итеп утырабыз хәзер. Кешеләргә нәрсәдер шунда әйтәбез үзебезчә. Бу иҗат түгелмени күпмеләр. Мин, мәсәлән, сезнең белән очрашып булай бик мәгънәле узырабыз дип уйлыйм бу минутларны. Аннары сайлаган шигырьләрегез дә миңа күңелгә ошаш. Ул бит бик кешенең күңел була. Әгәр дә синең җандаш булса менә, димәк, күпмедер дәрәҗә бу сез минемчә аңлаган икән бу шигырьне. Ул шуны күңел тели бит инде шул. Менә мин кичергән хисләрне дә укучы кичерсә. Менә бу чиракта бик тәңгәл килде һәм без башка улслар белән утырабыз. Икенче нәрсә, хәзер вакыт күп түгел бит адам баласының. Шуңа күрә без мәгънәле утырабыз дип белем бүген. Тынычлыгым жуеп дау булды. Үзәннәрдә торып тау булды. Килде көн, син яннан үткәндә, иелеп калырлык тал булды. Я бурей стал, презрев души покой. Живя в долине, все же стал горой. Но день настал, склоняясь пред тобой, когда проходишь мимо, стал лозой. Тагын мондай юлларыгыз бар. Бу күңелем шама белмәс ахры. Инде мин дә сөймәдем дисәм, хыялдан уят, наздан сәгадәттән күккә ошканнар әле дә исән. Менә күккә ошканнарга шигырьләр аз багышланмаган бит. Ләкин алар арасында башкалардан ныгырак менә бу шигырь утын дөрләткән бармы? Менә шигырьләр буенча шигырьләрдә анда йөрәк кардиограммасы дип атарга була торгандыр. Әйтик, анда Йөрәк тибеш, шагыйрьнең йөрәк тибешенең кайта авазы диергә дә мөмкин. Мөмкиндер алай да. Шунында шигырь юлларында әйтелгәнчә, миңа дөнья шәфкатьле булды. Шәфкатьле булды. Мин еш кына менә Фәнис абый белән күрешәчәк без. Аның яшәгән соңгы елларда ул миннән икенче өстәге катта иде. Безнең араларны ниндер ике шигырь язучы дип әйтим, чиракта 2 метр арагына алып торган. Ягъни сулышын ишеткән шикелле була бер. Һәм бик сокланадыр яңа. Ул шушы урамга чыгып йөрергә бер төрле бер унадым атларга атлавың өчен нинди зур бәхет булган, хыялый бәхет булгандыр. Ходай миңа күп нәрсә биргән. Ömür de bergen Allah'a şükür, күпмедер саулык сәламәтлек тә бирелгән. Һәм шулай ук мин дөньяда ниндер наз да туйган кеше, тормыш шактый сикелтәле төрле борылмалар булса да, дөньяга мин бик рәхмәтлемен. Әлбәттә, ул мәхәббәт инде, хатын-кызлар белән бәйле була бит инде. Аларга бик рәхмәтлемен. Чөнки яздырткан бит. Димәк, сокланганмы мине. Димәк, күпмедер дәрәҗәдә әзме күпме моторлык аткан бит җирдә. Кемдер укыган, кеше күңелендә каралык ятмаган, аклык килгән. Ничә аларга рәхмәт әйтмисең. Шулай да сорау бераз башкачарак иде. Менә Шитләтеп күбрәк шигырь утын дөрләткәне булдымы? Ягъни күбрәк илһам биреп, күбрәк шигырь яздырган. Ансын мин нидә бик җиңел. Шигырьләрдә мине кайчан язылганы,
бик төгәл күрсәтелгән, фәлән ел, шуннан әзрәк чамаларга була. 75 еллар. Яшь чакта ул мәхәббәт шигырьләре һәм күңел ярсуы ул табигый. Менә бу илһамчы образы чыннан да төрле гәүдәләнештә, төрле образда һәм инде еллар белән караганда да чыннан да аларны ничектер билгеләп тә була кебек. Ләкин Раул абый менә шушы хисләр дөньясы, хисләр спектрын аңларга өйрәндегезме сез? Нәрсә ул мәхәббәт һәм нәрсә гыйшыклыктан, нәрсә белән аерыла ул? Юк, бу аңлап бетерә торган нәрсә түгел. Минем башым җитмәй бу. Ул бөтен нәрсәнең серләрен, юкса әйтик, һәммә кеше бит уйлый, менә мәхәббәт турында яза, уланы әгәр дә ул 2 4 бала дигән шикелле билсә, аның өчен дә сер ул. Аның бөтен нигә дә шул. Минемчә, адам баласының шушы серле йомгакны ачырга, менә мин генә ачтым, менә минем сөйгәнем генә иң матуры, менә мин иң аңа лаек. Ул бит гаҗәп хисе. Сезнең иҗатыгыз Раул абый төрле. Мәгънәви яктан да, тематик яктан да, шигъри сүзләрне җиткерү формасы ягыннан да. Ләкин менә мәхәббәт лирикасы ул башкалардан бөтенләй үзгә кебек. Хәтта кайбер шигырьләрне укыганда бу Раул Файзуллинныкымы икән чыннан да дигән сорау да туа. Нишләп туасың? Чөнки ул әйтәм бит башка шигъриятегезгә ошамаган. Ниндидер үзгәлек бар. Һәм инде менә монда каләм көче бөтенләй икенче яктан ачылган кебек. Ул нәрсәгә бәйле? Менә минем дә сезгә шундый сорау юлы. Белмим, бөтен шагыйрьләр дә шулай дип уйлый торганнардыр. Минем мәхәббәт. Менә мондай юллар бар бит. Безнең мәхәббәт, күз яшлы мәхәббәт, тиңдәшсез мәхәббәт, җыр булып калсын. Бу шагыйрьләргә түгел, бөтен кешегә дә бәлки ул бердән-бер бит инде. Бердән-бер үзе өчен мәхәббәт бердән-бер. Аның өчен менә шушы этапта әйтиге. Шуңа күрә монда үзгә дип әйтә алмас идем. Кешенең бит ул алып гәүдәле булырга мөмкин, зур бер төрле атлет инде бер төрле. Мин Валуев дип әйтмим теге. Ләкин кешенең бит күңеле бар. Ничек күңеле бар? Һәммә кешенең бар ул. Юк, менә шуңа күрә минем дә әйтик, сез әйтәсез, ниндер ошамаган, бик ошаган. Үзем яздым бит мин. Башка шигырьләрегезгә ошамаган дим. Башкаларныкына димим, башка авторларныкына. Сезнең башка шигырьләрегезгә менә кайберләрен хәтта әгәр дә автор язылмаган икән, табышмак булып калырга мөмкин. Нәрсә табышмак? Шигырьме? Автор кем икән? Яхшы бит инде бер караганда, ниндер. Мин начар димим, ләкин ничек шулай икән? Бәлки менә монда күңелнең иң югары ниндидер хисләр кичергән мизгелендә язылган булгангадыр. Чөнки шигырьне беренче чиратта без хис дибез бит. Аннан китә фикер, образлылык. Ләкин сезнең, мәсәлән, теге шигырьләрегездә башта фикер, аннан хис, образлылык булса, монда хис алга чыккан кебек. Бәлки шуның өчендәдер. Мәсәлән, әйтик, бер көнне, әйтик, бер вакыт аралыгында, әйтик, 2 төрле шигырь туарга мөмкин. Берсе публицистика рухлы, әйтик. Безнең теге, мәсәлән, без дөньяда biz үлемгә хөкем, яшәргә хөкем ителгән дип. Шундук әйтик, мизгелдә ул бүтән бик ничкә безнең мәхәббәт дигән шикелле бик ничкә хисле шигырьләр язырга мөмкин. Кешенең мөмкинлекләре бик күп бит. Рәнҗеттең син бүген. Бик рәнҗеттең. Тик ашыкмыйм хөкем итәргә. Яхшы чакларыңны уйлар өчен. Гомер бар бит әле иртәгә. Обидела до глубины души. Но я не виню тебя, не сужу. Ведь впереди остается жизнь, а ты тот воздух, которым дышу. Талант кешелекле дә булырга тиеш бит әле. Талантлы кешеләр күп алар. Кешелекле булырга тиеш. Шуңа күрә мин бу кешелек төшенчәсе нәрсәләр саласыз сез? Аңа кешегә синең иҗатың, синең гамәлең кешене үстерергә тиеш. Кешене турайтырга тиеш. Әйтик, безнең халык әзрәк инде бер төрле гасырларда әйтик, әзрәк бөкрәеп, миңа да хас ул әзрәк бөкрәеп куюы.
турайырга тиеш кеше. Әйтик, синең ниндер бер синең китабын укыйсың, әсәр ниндер әдәби кичә булдымы? Кеше турайып чыгарга тиеш. Кеше кешелеген тыярга тиеш. Һәм яхшы гамәлләр кылырга чыгып, хисләр туып, шулай чыгарга тиеш. Залдан киткәндә, ясә укыганнан соң. Шул вакытта милләт инде бәрхәтле, ул бит шагыйрь күпме дәрәҗәдә мәгърифәтче дә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Ринат Харисның сезгә багышланган шигырь юллары искә төште. Кеше кешегә кояш булсын. Кешелеклек. Матур бит. Бит инде нәкъ шундай ята. Менә Ринат Харис дигәннән сезнең буын Файзуллиннар буыны дип кеше сүзенә генә теленә генә кергән, хәтта татар әдәбияты тарихына да шулай кергән, бу термин буларак бара. Гәрчә сез арысланнар йөрми көтү белән дип язсагыз да, менә бүгенге көндә әлеге арысланнар, ягъни Файзуллиннар буыны бер-берсе белән нинди мөнәсәбәттә? Мин уйлыйм, яхшы мөнәсәбәттә дип уйлыйм. Чөнки яхшы мөнәсәбәт шул, аның һәммәсе без әле без теге обоймага кергән, менә үземнең юбилей кичәсендә дә әйтеп иттем, әле исән саубыз. Һәм күбез әле бүген актив иҗат итә. Яхшы бит инде. Хәзер 70ләр безгә 70 ул буынга. Әлбәттә, еллар үткәчтән бит башта гаиләдә дә бергә укмашып яшисең, аннары өйләнә дә, айырып җырт сала дигән кебек, башка чыга диләр. Үстербеш шул кебек инде еллар үткәч һәр кеше үзенең мәктәбен дип әйтимме, үзенең иҗатын үзенә айырым бер дәүләт булып яши башлый инде. Яшьлектәге бер төрле дуслар мөнәсәбәтләр бер төрле булса, үсә төшкәч, олыгая төшкәч инде ул үзенчә төсмерләр алай. Ләкин мин шунысына бик горурлымын һәм бик сөенәм. Biz югалтышмадык. Керек чакта biz сызгыргач җыела алабыз. Аннары обойма Файзуллиннар буыны дип дигән сүз ансы шартлы нәрсә. Без бит әле теге әйткән бер 5-6 гына кеше түгел. Безнең буында анда шушы гел телгә кертмәгән кешеләрдән тыш бик күп кешеләр бар. Алар без күбәү. Анда Айдар Халимнәр, Рәшит Әхмәтҗановлар име. Әйтик, ниндә Уфада Рим Идәтуллиннар. Алар теге кайчакта читтәрәк кала, шул исемнәре. Ул Рәшит Әхмәтҗанов, гаҗәеп шагыйрь. Айдар Халимнәр, инде зур шәхесләр. Шуңа күрә мөнәсәбәтләр, Аллаһка шөкер, эш белән ныгытыла. Бу юлларны сагынырбыз әле. Тик кайтылмас бүтән менә. Сагынырбыз. Вакыт Алла, ә без бары кеше генә. Ә шулай да без булырбыз гел. Дәрте калыр, дәрман бетсә дә. Изүләрне шишеп, юл чыгарбыз, илдә зарыгып безне көтсәләр. По этой суете дорог грустить еще когда-то будем. Да, будем, друг мой. Время Бог. А мы всего лишь люди. Но и тогда ты погоди, для дел земных найдутся силы. Не все дороги позади. Вот лишь бы ждать, кому нас было. Инде мәңгелек мизгел китабына янәдән кайтыйк. Шигырьләрегез астында монда даталар куелмаган, ләкин сезнең иҗатыгыз белән танышып баручы кеше кайсы шигырьнең нинди чорда язылуын аңлыйдыр. Менә шушы китапны яңадан актарып чыккач, шундый фикер туа. Сезнең кайбер башлангыч иҗаттагы шигырьләрегез бүгенгенекеннән өлкәнрәк тә кебек. Бу нәрсәдән килә икән? Демәк, бу теге яшьли гамле, минем Илбагар уйлар дигән китабым чыкты. Гам булгандыр инде. Гам булмаса ул язылмас иде. Миңа элегрәк әйтә торган, минем Марис Шабаев миңа яшь вакытта бик булышкан кеше, шагыйрь. Ул син
үз яшәгән караганда ким дигәндә ун яшькә картырак бит сизәсеңме шуны дип әйтә торган иде. Мен әлбәттә сизмәдем. Әгәр дә шулай булса, сез әйткәндә дөрес булса яхшы. Димәк, ул вакытта фикер булган дигән сүз, димәк теге өлкәнрәк дигән сүзгә теге яшь чакта хәзер логайгаштын да язгаштын, димәк яшьлегеннән дә аерылып бетмәгән дигән сүз. Минем бер бу сорауга бик туры килмәсә дә, шуның җиллар бар. Хәзер исемә төшерәм. Инешләрнең башы чишмә булыр. Яхшылыкның башы тугрылык. Яшәү бәхет. Илең синең өчен, син ил өчен булсаң горурлык. Сез үзегез ил өчен горурлык, булырлык иҗат иттем дип саныйсызмы? Аны мен әйтергә тиеш түгел. Ләкин бу минем мин бит телим. Илең синең өчен, син ил өчен булсаң горурлык. Мин илем өчен горурланам, мәсәлән, Татарстаным өчен. Чөнки менә шактый ничә гасыр төрле авыр ниндер басым астында яшәсә дә, ул бирешми торган бер төрле. Һаман әле үзенең тарихын җуймаган, тарихи хәтерен җуймаган. Мин бу илем белән, Татарстаным белән, халкым белән горурланам. Алар минем турыда нәрсә уйланса икенче. Сәләмсәләм җавап бирә алмый. Ләкин менә бу горурлану хисе кай вакытта оялуга да әйләнмиме? Була, андый, була, ул ансы да табигыйдыр. Ләкин менә уйлап карагыз, Татария дип әйтәләр. Менә Татарстан дип әйттерер өчен дә күпме көч кирәк булды. Күпме сиясәт көч, күпме ныклык. Әле бик элементар нәрсә. Татарстан, хәзер Татарстан дип әйтә. Татария дип җибәрәләр. Әйтергә теләмәделәр башта. Радиолардан, телевидениеда Татарстан дип әйтә башладылар. Көрәшергә кирәк әлеге дә баягы. Көрәшчеләр кирәк. Көрәшмичә булмый. Мәңгелек мизгел китабында сезнең шигырьләрегез ике телдә. Һәм инде безнең актерларыбыз да бүген аны шулай укый. Матур кыйлар, рәхмәт. Матур укыйлар. Менә тәрҗемәләргә килгәндә һәр шагыйрь тәрҗемәчеләр белән ничектер менә көрәш темасын күтәрдек бит. Көрәш тә дип әйтергә кирәк. Һәр вакытта канәгать түгел алар. Кемнәр алар? Гомумән шагыйрьләрнең 100% тәрҗемәчеләр белән канәгать булганын ишеткән юк. Булар да кайчакта менә тәрҗемә яхшы чыкса, минеке диләр. Әле аны тәрҗемәне яхшы кулга алса, ул әле оригиналдан яхшырак булырга да мөмкин иде. Аны бикеле. Әгәр дә инде шигырь әзрәк ки булса, аны тәрҗемәче булган. Ләкин бит ул яхшы булган очракта да шагыйрь моны игълан итәргә ашыкмый зур аудиторияга. Белмим. Ансын әйтә алмыйм, кем ничектер. Гомумән сез менә үзегезнең тәрҗемәләрегез белән канәгатьме? Мин бу китапка кирешүздә язган идем, анда шундый юллар да бар теге. Дөньяда үзеңә тормыш юлдашы табу җиңелрәк, чын тәрҗемәче табуга караганда, азрак матуррак әйтелгәндән дә. Чыннан да аны өчен тәрҗемәче синең дәрәҗәдәге сәләте булырга тиеш. Аңа булырга тиеш. Бүтәнчә әйткәндә, күпмедер җандаш булырга тиеш. Аның бер тибешләр, бер төрле карашлар. Әлбәттә, бик кыен аны табу. Мин күпчелектә яшәрәк чакта тараласы килә бит инде. Әзрәк читләрдә тәрҗемәче белән байтак шөгыльләндем. Аннары бер кисәк шактый еллар бик артык искитмә тәрҗемәләргә. Шигырьне тәрҗемә итү ифрат авыр. Мәсәлән, урысның Пушкин бар бит. Пушкин аның алласы, поэзия алласы. Бүтән халыклар. Менә Европа телләренә, бүтән телләргә Пушкинны тәрҗемә итә башласаң, алар аны ул хәтле җуала күп нәрсәгә. Ул бөтен нигә дә карый. Менә Иосиф Бродскийлар мәсәлән үзләрен тәрҗемә иткән. Башка мисаллар китерергә дә мөмкин. Сезгә менә нәрсә хумоучы? Аларның шигырияты бүтән шигырият. Алар күпмедер конструкция шигырьләр, алар ниндер телдә дә шундый бер төрле. Әле ул без күнеккән, безнең яләнгән ул бүтән нәрсә ул. Ул безгә бераз ятрак бар шәрык поэзиясе күнеккән. Алар ниндер синтетикарак ул, ясалмарак дип уйлыйм мин үзем Бродский кебекләрне. Шуңа күрә ул бераз космополитик шигырият дип әйтергә хәтта. Шигырь ул милли
изгеллекте буларга тиеш. Дөньяда халыклар, милләтләр бар икән, аннан үзенең сурәтлек чаралары белән, телнең һәм образ системасы буенча ул барасы аерылырга тиеш. Шунысы белән кызык та бит. Әйтик, мәсәлән, шул Расулгамызның Кавказ, аннан аңкып тора, шигырьләреннән күренеп тора, тоясың, тауларны тоясың. Шәрыкта әйтик, анда тоясың сүлләрне дә, кумнарын да һәм искән җил үткән гомер, барханнарда теге җил әгәр дә вакыт туңдас булса, алар мөгаен ошо сүлләрдәге кумнарны күз алдына китерә торганнардыр. Мәсәлән, мен әйтәм, вакыт җил ул дип, бәлки вакыт ул ошо кум тузаннар, алар да бит җир исе итә. Кыскасы, шигърият чын милли шигырьне тәрҗемә итү бик авыр. Мен Такташны тәрҗемә итү бик авыр. Тукайны инде бер гасыр тәрҗемә итәләр, ләкин барыбер уңышлы тәрҗемәләр сирәк. Менә сез Рәсүл Гамзатов дидегез, аның исемен яңгырагач та ирексездән Шыңгыз Айтматов искә төшә. Әлбәттә, ул шагыйрь булмаса да, ләкин ул прозада шагыйрь диергә мөмкин. Шыңгыз Айтматовның Иссек-күлдә философтыр инде, фәлсәфәчедер күбрәк. Йөзүләре турында тарихтан беләбез, гомумән бу турыда бик күп тапшырулар да ясаганнар иде. Рауль Файзуллин тарихта Аккыш күлендә йөзү белән истә. Аккыш күлендә йөзү, сез күргән генә бит әле. Казан суда. Казан суда йөзгәләдем инде. Менә гомумән юбилейларны нәкъ шушы традиция бар сездә, Казан су буйлап иҗатташлар белән бергә ниндидер чакрымнарны үтү. Бу нәрсәгә кирәк? Үзеңә нәрсәдер исбатлау өченме, башкаларгамы? Мен башкаларга исбатлау, алар исбатлауга катлы ихтиҗ юк. Мен үземә кирәк ул. Мин суны яратам, йөзәргә яратам. Ана шул кадәт булып кирдем дә, шул туган көннәрдә шул компрессор күпреннән алып теге нигә Кировтан бисына хәтле изә торганында. Үткән ел йөздем, мин 4 сәгать диде. Быел анда йөзмәдем. Быел бүтән җирдә йөздем, ләкин анда җирак маршрутта түгел. Чөнки университет булды, Казан суга кертмәделәр. Аннары үткән ел йөзгәндә Казан су бик пычрак. Рәсмән инде бер йөзү әллә ни кыен, авызга су керә. Анда үлгән балыклар, менә адәм баласы теге яман эшләрне нәтиҗәсе бит инде ул. Әйе. Йөзәргә яратам. Ну, туры килсәгәндә көнне бер чакрым, хәзер менә бассейнга җирим инде. Яратам. Ни хәл итеп. Ул инде ни түгел, үземнең тән талабыдыр иде бу чиракта. Миңа ошый, мин аннан аннары сәламәттән дә сәламәт, акыл дигән шикелле, ул бит инде ширлек кеше беркемгә дә кирәкми. Менә вакыт белән көрәшүнең бер формасыдыр бәлки. Һәм инде без янәдән шуңа кайттык. Бу шулай барды бүген туташ вакыт белән көрәшү. Кызыл җип буларак вакыт. Һәм инде безнең вакытыбыз ашыктыра, һәм тапшыруыбызны да йомгакларга вакыт җитте. В чудо верь, пока ты молод, летом лето не теряй. Шел я к вам в осенний холод, и у вас давно не май. Осень, вечер года, ветер, паутинок не сберечь. Говорю, до скорой встречи, зная, что не будет встреч. Тапшыру ахырында юкка гына менә бу йөзү темасы килеп чыкмагандыр. Сезнең йөзүегезне үземдә берничә тапкыр күргән кеше буларак, шуны әйтергә мөмкин, менә ул йөзү, ул сезнең тормышка иҗаткан ниндидер символик ачкыч кебек. Монда үҗәтлек тә бар. Юл яру, үз-үзеңә юл яру, кыюлык, ниндидер буйсынмаулык дип әйтергә дә мөмкин. Ирек сөю. Менә шушы сыйфатларыгыз белән дә сез безнең өчен кадерле Рауль абый. Рәхмәт. Килүегез өчен зур рәхмәт һәм мәңгелек мизгелләргә тиң вакытлар күп булсын иде сезнең тормышыгызда әле. Рәхмәт. Очрашулар насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Сезгә дә изге теләкләр.